Исәнмесез? Эфирдә аңлалыклар вакыты, студияда Алина Хәсәншина. Мәктәп укучылары гадәти булмаган спортта ярыша. Студентлар машина йөртү осталыгын күрсәтә. Азнакайда төрле диндәге яшьләр балык тотуда сынаша. Кич Саулык паркында Эко-Фри маркет узды. Беренче тапкыр мондый чара яз көне калабызның яшьләр үзәгендә оештырылган иде. Анда 30лап әлмәтле үзләренә кирәк булмаган яхшы хәлдәге әйберләрен үзләренә кирәк һәм файдалы булырдай нәрсәгә алыштырган иде. Кичә исә Будет чисто волонтерлары балалар белән биеп Эко-Фри маркет белән таныштырды. Күпчелек китаплар, өс һәм аяк киеме алыштырды. Кирәкмәгән әйберләрне шүплеккә ташлаганчы исраф иткәнче кирәк кешегә алу мөмкинлеген тудыру яхшырак ди оештыручылар. Волонтер я уже около 2 лет, а куратор будет чисто только примерно полгода. Идея пришла в конце мая. 2 елга якын мин волонтер, ярты ел Будет чисто кураторы. Идея яз көне килде. Республика бәйгесендә катнашканда экологик чара яки фри маркет уздырырга кирәк иде. Һәм без оештырып беренче тапкыр үткәрдек. Айлар үткәч зурлап уздырабыз. Было такое не масштабное, маленькое. А сейчас мы уже спустя несколько месяцев решили, получается, его провести в таком масштабном формате, чтобы и дети смогли повеселиться, и другим людям было интересно. Тиз, сыйфатлы һәм җиренә җиткереп. Әлбәттә, мәктәп укучылары янгын сөндерү гамәли спортында көч сынашты. Мондый ярышлар бер яктан киләчәктә оператив хезмәт командасын тулыландырырга ярдәм итсә, икенче яктан егет-кызларны физик яктан ныгыта. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Стартта Түбән Мактаманың беренче номерлы мәктәп командасы. Алар янгын сөндерү гамәли спорты ярышларында ел саен катнаша һәм ел саен диярлек җиңү яулый. Мы не только не первый раз участвуем, мы еще неоднократные призеры этих соревнований. Ел сайын катнашабыз, күп тапкырлар җиңү яуладык. Мондай чараларда катнашу үз көчебезгә ышаныч арттыра, дәрт бирә. Бары яхшы якларыңны күрәбез ярышларның. Все, только положительный момент. Ярышта 9 мәктәп командасы көч сынашты. Һәр командада 3 җегет һәм 1 кыз. Аларның максаты максималь тиз дәрәҗәдә билгеләнгән дистанцияны узу һәм ялгышлыкка юл куймау. Һәр команда монда килеп тренировка ясадылар, монда бу частька килеп. И очень ответственно подошли инде командалар на бу ярышка. Бик шат булаларга. И ел сайын без аны үткәрәбез бу ярышларны монда. И бик зур рәхмәт балаларга. Мондый чаралар үсеп килүче буын тәрбиясендә зур роль уйный оештыручылар. Янгынга каршы көрәштә иң үтемле чара аны булдырмый калу. Бер туры килмәсә, бер туры килергә может. Балалар моның ише чиракта югалып калмыйчы, аның ише менә янгын чыкканда, или башка чиракларда алар үзләрен кыюда тоталар, югалып та калмыйлар. Шул беренче чиракта. Устав буенча без балалар белән эшләргә тиеш, менә шундый соревнованиялар үткәрергә тиешбез. Без бу соревнованияларны ел саен үткәрәбез. Балалар елдан ел теләп катнашалар. Яхшы результатлар күрсәтәләр. Безнең шәһәр мәктәпләрендә, авыл мәктәпләрендә катнаша Әлмәт районының. Бүген балалар менә шушында янгын сөндерү җайланмасы белән бик тиз арада эшләп күрсәттеләр. Аны безнең дә тотып карыйсы килә башлады. Белгечләр аңлатуынча, мондый җайланма белән һәр кем бик җайлы итеп эшли белергә тиеш. Дөньяда ни булмас. Аның өчен менә мондагы махсус саклангыч приборларын тартып алырга, менә шушы курыкка басырга һәм янгынны махсус күбек ярдәмендә сөндерергә була. 23-нче янгын сөндерү коткару частендә барган ярыш нәтиҗәләре буенча җиңүче итеп Кабат Түбән Мактама командасы танылды. Алар дистанцияны 54 секунд эчендә узды. 2нче һәм 3нче урыннарны 12нче һәм 17нче мәктәп командалары бүлеште. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә студентлар арасында автосессия 2022 бәйгесе узды. Ярышта калабыз уку йортларыннан 11 студент катнашты. Конкурсантлар юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүдә, автомобильне фигуралы йөртүдә көч сынашты. Шулай ук тормыш иминлеге хакына юлларда куркынычсызлык иҗады этабында фикерләре белән уртаклашты. Коридор, далее финиш.
Тизби студенты Алмаз Ахматхановның машина йөртү стажы 1 ел. Булачак программист руль артында йөрү тизлек ошыйды. Теория өлешен тапшырганда бераз каушаганын егет яшерми. Кто должен уступить дорогу, кто первый проедет. Ну, обычный билет, который на экзамене присутствует. Такие же. Ну, были несколько недочетов. А так, все хорошо. Алмаз өчен җан атарга дусты Илнур Хәсән шында килгән. Алар бергә укый. Булачак юрист барлык катнашучыларга тиз һәм дөрес итеп йөреп чыгуларын тели. Дустым бик яхшы йөрде. Шәпскә әйтәм. Конкурс бик яхшы булды. Миңа ошаны. Ә Павел Рашиктаевның дусты да үзе дә катнаша. Дусты Никита Соры үзе яшел десяткада катнаштылар. Егетләр музыка көллиятендә балалайка классында укый. Башта Никита машинасында йөрдем, декабрьдә шундый ук машина үземә алдым, ди Павел. Автостудент бәйгесендә параллель парковканы тапшыра алмау көзгедән караганда игътибарлык җитмәүдән, ди студент. Теория өлешендә 20 сорауның 3-сендә ялгышкан. Ну там в основном ошибки на вопросы. Күпчелек тормышта очрамый торган сорауларда хата китә. Әлбәттә булмаган юл билгесе трамвай юллары буенча ялгыштым. Там трамвайные пути или знаки для грузовых автомобилей вот такие. Катнашучылар арасында 2 кыз да бар. Студентлар сүзләренчә барысының да машина йөртү осталыгы бер тирә. Төштән соң муниципаль этапта җиңүчеләр зональ этапта катнашты. 29 сентябрьдә Әлмәттә өлкәннәр көненә багышланган Автобабай 2022 машина йөртү осталыгы бәйгесе узачак. Аны Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча юхиди бүлеге һәм юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт бюджет учреждениесенең территориаль идарәсенең профилактика бүлеге оештыра. Бәйгегә 60 яшькә җиткән ир-атлар һәм 55 яшькә җиткән машина йөртү таныклыгы булган хатын-кызлар чакырыла. Белешмәләр өчен телефон 8-919 628 78 78. Калабызның яшүсмерләр клубы яңа уку елындагы сезон ачып җибәрде. Шул уңайдан Метеор клубында ачык ишекләр көне узды. Веб-сайтлар һәм төрле компьютер программалары булдыру, ашый торган чәчәк бәйләмнәре ясау, ораторлык осталыгы, гитарда уйнарга өйрәнү. Метеор яшүсмерләр клубының ачык ишекләр көненә килгән һәркем бу һәм башка кызыклы шөгыльләрдә үзләрен сынап карый алды. Менә бу бүлмәдә исә веб-сайтлар булдыру буенча мастер-класслар уздырыла. Аны оештыручылар бу эшне хәтта үсмер балалар да бик җиңел башкарып чыга дип ышандыра һәм шуның нигезләрен бу бинада бирәләр дә инде. Камила Җиһангирова 2нче микрорайонда яши. Әле кичә генә ул бирегә шулай вакытын кызык уздырырга килеп йөргән. Бүген исә ул студент, үз уку йортыннан волонтер буларак катнаша. Biz oturup mında buket yasadık. İkinci müzikal auditoriyada gitarda oynadım. Onları ораторский мастерствода bulduk. Hem kompüterный negede kirdik. Клуб мөдире Алина Тарасова сүзләренә караганда, биредә балалар, яшүсмерләр һәм яшьләр укудан буш вакытларында иҗади үсеш алсын өчен барлык шартларда тудырылган. Өстәвенә хәзер биредә теләге булган һәркемне бизнес нигезләренә өйрәтү программасы эшли. Педагоглар балаларны проектлар төзергә һәм алар ярдәмендә акча эшләргә өйрәтергә җыена. Алина Юрьевна шулай ук шәхси зат буларак Татнефть грантын отып, бу программа нигезендә авыл яшүсмерләрендә куллаштырырга җыена. Это будет трехтурный конкурс, на который первый будет отборочный тур, там будут задействованы абсолютно все. Бу берничә этаптан торган бәйге булачак, финалга чыкканнар гына программа буенча уку узачак. В дальнейшем, кто проходит, дальше проходит в полуфинал. В полуфинале у них будет обучение. Рәдиф Янугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районында мөселман һәм православие яшьләре арасында балык тоту буенча чемпионат узды. Әлеге шара терроризмга каршы дигән исем астында һәм Идел буе Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланды. Ярышларда республиканың 9 шәһәреннән балыкчылар катнашты. Толырак алдагы материалда. Мондый чара Ознакай җирлегендә инде 5нче тапкыр уздырыла. Башка еллардан аермалы буларак, бу ярышларга православие дине вәкилләре дә катнаша. Киләчәктә дә шушындый чараларны үткәреп, тагын да ике дин арасындагы мөнәсәбәтләрне яхшыртырга. Әлеге чемпионат актив сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, Татарстан Республикасы мөселман һәм православие яшьләре арасында балык тотуда иң көчле спортчыларны ачыклау, катнашучыларның балык тоту осталыгын арттыру, спорт һәм тренерлык эшендә тәҗрибә уртаклашу максатыннан оештырылган. Күлдә безнең 24 кеше катнаша. Шул 9 төбәктән кешеләр катнаша. Бу инде безнең Ознакай шәһәрен һәм Казан һәм Чаллы һәм инде башка яклардан. Монда инде безнең мөселман кардәшләр генә түгел, инде безнең Казан епархияты
кардәшләре дә катнаша, безнең монда мөселманнар белән православныйлар бергә катнашалар. 4-нче мәртәбә киләм, катнашам, әле урын алган юк. Бу елны инде өметләнәм, может алырмын дип. 3-нче урын булса да. Чарада катнашучыларны район советы аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин сәламләде. Уважаемые наши рыбаки, сегодня 5-й год подряд в Азнакаевском районе проводится республиканский турнир по рыбной ловле. Отрадно, что в этом году к нам присоединились наши православные братья. И вот этот чемпионат так и называется Туслык, чемпионат по рыбной ловле. Я рад приветствовать на Азнакаевской земле всех наших гостей, любителей рыбной ловли. Ярышлар Үшәлле авылы кырындагы буада узды. Тоткан балыкларны үлчәгәч, җиңүчеләр билгеләнде. Бүләкләү 3 номинациядә узды. Балыкчылар бер-берсе белән тәҗрибә уртаклашып, бер табын артында кайнар шулпа ашап, аралашып, зур канәгатьләнү алдылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гөнүдинова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.